TMTV. Бер казанда аш һәм ботка бергә пешми диләр. Безнең казаныбызда Аллага шөкер бәлеше дә, өчпочмагы да, мантые да пешерергә мөмкин. Сәлам дуслар, Татмуз ТВ телеканалында тәмле крәш тапшыруы һәм без инде пешерергә әзер. Ә пешерергә кем кирәк? Әлбәттә, пешерүчеләр. Пешерүчеләр, ягъни кунакларыбыз килеп җиттеләр һәм таныш булыгыз. Минем сул ягымда басып торучы популяр җырчыбыз. Син автор башкаручымы? Язасыңмы җырлар? Әйе, бераз. Бераз. Бераз автор башкаручы, бик тәмле ашлар пешерүче, Мөслим кызы, Алтын Барс премиясе лауреаты, Татмуз ТВ телеканалы премиясе лауреаты ике тапкыр хәтта ки. Чәчкә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сәлам, Булат. Сәлам, сәлам. Сәлам, Сәлам, Дамир. Дамир деген. Менә Дамир дигәннән инде синең көндәшең бүген. Дамир булачак, ягъни Татмуз ТВ телеканалында баручы Шоу-біз тапшыруының корреспонденты. Шулай ук җырчы, әле матур клиплар төшереп, аны шулай ук сез Татмуз ТВ телеканалында күрә аласыз, шулай ук башка интернет ресурсларда. Дамир Зиннатуллин. Кайбычта туып, Казанда үскән җегет. Әйе, сәлам, сәлам. Хәерле көннәр, Америкада бәлкем төннәрдер. Я, ниләр алып килдегез? Әйдә, мин башлап җибәрим. Әйдә, әйдә, син башла. Син башларга яратасың һәрвакыт. Мин озак уйлап тормадым, бик кирәкле әйбер алып килдем дип уйлыйм. Монда салатны, салатларны ясарга яратасыз, менә шундый кечкенә генә салатницалар алып килдем. Өчәү. Сезгә. Әйе. Әйдә болай. Бергәләп, бергәләп ашар өчен. Әйдә, әйдә, син бүген берәр салат ясап, шунда салып, без менә шундый җәйге салатларны ашарбыз бүген, яме? Әлбәттә. Рәхмәт. Рәхмәт, әйбәт, әйбәт, бик кирәкле бүләк менә. Ә мин алып килдем. Менә шушындый фотолар өчен рамкалар. Сезнең бит инде экранда Булат Бәйрәмов кына булса да, коллективыгыз зур. Аллага шөкер. Менә шундый коллективный фотоларны да куерга бер рамка. Әйе. Рәхмәт. Ну, без монда инде тәмле көрәштән булган фотоларны гына урнаштырабыз, Алла бирсә. Бик зур рәхмәт. Әлеге бүләк өчен, әлбәттә, рамкасы булса, фотосы табылыр аның. Фотосы табылыр. Бүләкләр өчен зур рәхмәт. Әйдәгез, тәмле көрәшебезне башлыйк. Тапшыруыбызның шартын беләсездер дип уйлыйм, чөнки беренче генә килүегез түгел. Шуңа күрә озаклап аңлатып тормыйм. Бүгенге безнең карап торган ингредиентларны тавыклар бүген. Берегезнеке пешкән тавык, берегезнеке пешмәгән. Шулай. Бәрәңге, яшелчәләрдән нәрсә монда? Яшел үләннәр, салатлар, помидор, борыч, сыр, хәтта сухарилар да бар һәм инде майонез. Я, әйдә, Чәчкә, синнән башлыйк әле. Син нәрсә пешерерсең икән бүген? Нәрсә белән шаккаттырасың менә бүген? Мин менә уйладым, уйладым да, интернетта рецептлар күп әйбәт. Бик күп. Но мин үзем теге әбидә, Мөслимдә үскәч, безнең шул Мөслим ягында бик популяр булган бәрәңге тәкәсен бүген пешерергә булдым. Исеме кызык. Беләсеңме, бәрәңге тәкәсен бик яратам. Мин тәкә дигәч. Инде монда инде исәп 2-гә 0 уже. 2-гә 0. Әйдә башлап пешерик әле. Бәрәңге тәкәсе һәм берәр төрле салат та ясамыйча булмас бит инде. Салат по-милански дип атала. По-милански. Миланча. Миланча була инде. Италиянең Миланымы инде ул шул? Исеме шулай, наверное, шулайдыр дип уйлыйм. Ярар, әйдә. Үзебезнең Милан булыр. Я, Дамир, син хәзер менә ничек кенә ялварсаң да, үтенсәң дә инде син бәрәңге тәкәсен Кара, тукта, ашыкма әле, бәлки мин яхшы иттереп пешерермен дә сиңа ашар. Каян беләсең? Бәрәңге тәкәсен пешерә алмыйсың. Әйдә. Бәрәңге тәкәсен пешермәсәм дә, миңа менә мондый бәрәңге кирәк булмас. Инде чистартылмаган бәрәңге булмас микән? Мин студент булгач, юылмаган ярыймы бәрәңге пешерә? Чистартылмаган, юылган булсын инде. Карап алырсың әле, булса бик шәп булыр. Мин студент. Яр. Ә менә бит, менә, менә, менә. Студент кеше тиз ашый торган урыннарга, фастфуд рестораннарына керәм дә, авылча бәрәңге ашарга яратам. Шуңа күрә менә бүген үзем пешерергә булдым һәм сиңа да тәкъдим итермен. Пешерә беләсеңме соң син аны? Пешерә беләм. Соң инде килгәнем бар ич инде сиңа, үзем пешердем. Юк, монысын дим бу. Менә бүген эксперимент, бүген эксперимент. Интернеттан карадым, рецептларын карадым, барысын да башкарып чыгарбыз дип уйлыйм. Тавык нишли ул вакытта? Тавыкны шулай ук минем уйлавымча кыздырырбыз, тәмле иттереп карарбыз ансын. Бергә шунда нәрсә булса әмәлләп чыгарбыз инде минемчә. Монысы гарнир була, димәк, тавык. Тавык пешәчәк, әйе, пешәчәк, кыздырачакбыз. Һәм берәр төрле салаттыр инде, шулай бит? Салат турында озак уйладым, менә монда безгә бик файдалы Ипи әйберләре куйганнар. Сухари. Сухари, әйе. Сыр бар. Бер студентларча шулай ук бер салат башкарып чыгарбыз. Сиңа сиңа ашарлык әйбер пешерермен инде мин бүген. Майонез гына бик каты тутырмыйм. Гадәттә студентлар майонез әйбер ашарга яраталар. Юк, мин майонез яратмыйм. А, Шуңа күрә майонезны сиңа бирсәм дә була. Менә шулай. Бәрәңге сиңа кирәкме? Кара әле, 8 мартлар узды бит инде, мин бүләк итим әле Чәчкәгә. Ярыймы? Үткән бәйрәмнәр белән. Бәрәңге тәкәсенә бәрәңге күп кирәк була аңа. Чәчкә сиңа булсын, җәме? Әйдә, мин сезгә уңышлар телим әле. Уңышлар телим дә, әйдәгез эшкә керешик, эшкә башлыйк, җиң сызганып. Син камыр басасың була бит, Әйе, мин хәзер камырга тотынам. Беренче камырга тотынасың. Син бәрәңгеләрне теге бүләм инде. А, ярар. Матур итеп. Эшең бик катлаулы икән. Мин бу вакытта үзебезнең матур Якты теләкләребезне инде тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлар җәмгыяте хакында әйтим әле. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлылык өчен, һәм вакыт экономиясе өчен сез бу товарларны, әлбәттә, интернет кибеттән дә алырга мөмкинсез. Бар Кукмарада фирменный кибетләре һәм, әлбәттә, Казаныбызда да бар. Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан. Шулай ук Рихард Зорге урамы 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Керәсез, аласыз, төяп чыгасыз. Һәр төрле табалар, кәчтрүлләр анда актив ял өчен, поход өчен дә бик күп, бик күп төрле, төрле, төрле товарлар. Сине бүлдерергә ярыймы? Ярый, әйдә, хәзер, хәзер ярый. Исеңдәме, без сезнең белән тәмле керәшен төшергән идек. Анда син Казан алып килгән идең. Әйе. Кукмараныкын. Анда учагында ян. Әйе, барабыз. Менә шул әйберне инде 2 ел алырга маташып йөрим. Әлегә барып җитеп булмый. Әле һаман алмадыңмы? Бик ошаттым, бик ошаттым. Ошады ул миңа. Урманга барасың, кабызып җибәрәсең, казаны да шунда, бернинди җирне дә яндырырга кирәкми, кирпечләр дә кирәкми. Рәхәтләнеп үзең теләгән әйберне төшерергә була. Тапшыру бетә. Мин сине ташламалар белән алып буламы? Ташламалар. Мин сине машинага тием дә алып барам. Әйе, сатып алмыйча кибеттән чыкмаячаксың. Сөйләштек. Сөйләштекме? Сөйләштек. Казан аласың, әйе, бик җайлы ул. Я. Нинди яңалыкларыгыз бар? Әйдәгез әле, менә сезнең күптән безгә килгәнегез юк. Нинди яңалыклар белән янып йөрисез? Клиплар төшерәсез инде, күрдем соңгы клипларыгыз. Икегезнең дә шундый шәп, яхшы булган, күңелле. Миңа калса, TMTV Production белән төшерелгән клиплардыр алар. Әйе, әлбәттә, TMTV Production белән инде. Син клибына башлыйк әле, башта яңалыкларга күчкәнче инде, менә син шул клибыңнан. Бу минем TMTV Production белән инде икенче клибым. Беренчесе төшергән вакытта бик ошаган иде миңа. Чөнки, ну, чынлап та профессиональ яктан карап төшерелгән. Бик күп яхшы отзывлар интернетта булды, концертларда. Шуңа күрә икенче клипны да шунда төшерергә булдык. Әйе, нигә эксперимент ясап кайдыр анда әллә кая барырга? MTV Production. Әйе. Бу инде теге реклама гына түгел, бу чынлап та дөрес әйбер. Хак сүз. Хак сүзләр, әйе. Я, анда бит әле синең бик кызыклы булган, әйтик, беренче клиптагы актер икенчесендә. Бу дәвамы әллә ул? Әйе, бу бит беренче клипның дәвамы, бу теге күп сериялы фильм дигән кебек. Дәвам итеп төшердек. Актеры шул анда. Актеры шул ук. Чөнки беренче Әйдә, җырның исемен әйтмә, син инде җыр турында сүз бара. Нигә дигән җыр, Фирдүс Гималтдинов сүзләренә, үземнең көем. Җыры да бик җиңел язылды, дип әйтергә кирәк. Клибы да менә шунда ук сценарийны да язып бирделәр. Төшерергә дә җиңел булды. Теге көн салкын булуына карамастан, без шул хәтле аны тиз арада төшердек. 2 көн төшердек, правда, но анда бик күп сценалар, сюжетлар күп төшерергә туры килде. Но ничектер компактны гына тиз генә төшердек. Үземә дә ошады. Даже дәвамын төшерәсе килеп китте тагын да. Эй, өченче сериясе дә булачакмы? Тагын да. Бәлки булыр. Юк, 2 сериялы андый клиплар булганы бар безнең татар эстрадасы тарихында. 3 сериялы әле хәтерләмим. Әйдә, әйдә уйлап кара әле менә. Син анда клип ахырында инде анда хатлар яна, йорт яна, җәмәгать. Мин сөйләп бетермим барысын да, әйме? Ну, андагы ирем пока исән, шуңа күрә. Әле ул исән. Пока. Түзә. Пока ди. Димәк, өченче сериясе болай булыр инде. Теге йорт төзекләндерә, йорт сала яңадан кабаттан. Әйе, ялгышларын төзәтә инде. Син киләсең, ә син аш ташыйсың анда эшләгән кешегә. Шабашниклар җырлыйм. Ну, буны теге как вариант алырмын мин. Как вариант, я берәр җырсын. Ярар. Анда инде хэппи-энд булсын инде. Безнең халык ярата бит хэппи-эндны. Конечно. Әйе, ахыры ахыры хәерле булсын дип инде менә шулай. Шулай булсын. Амин, шулай булсын. Я, синең клипны әлегә калдырып торабыз. Дамир Зиннатуллин клибына күчик әле. Дамир, анда эшләрең бармы синең? Әйе, Аллага шөкер, әкрен генә. Менә анда тәмле эшләр бар, әйме? Син гадәттә нинди тәмле кешеләр яратасың? Минем бик ал. Әйдә болай эшлибез башта. Син моны тозладыңмы әле? Юк әле, тозламадым. Тозларга кирәк. Тозла беренче, аннан соң әйтерсең тозы булмаган дип. Кашык белән тозлыйк әле. Ярый, ярый, ярый. Бик теге приправаларга исем китми. Тәмләткечләргә. Мин тозны да күп яратмыйм. Менә баллы әйбер яратам. Менә шунысы бар. Ну син баллы әйбер ашаган кешегә бигрәк бер дә, бер дә алай түгел. Ярый әле ул баллы. Җитеп торамы? Булды, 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 җитә, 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 җитә. Менә монысы Италия, Италия менә анда бит Милан салаты ясый. Әй, безнең бүген тематикалы Италия үләннәре. Да мин дә әзрәк салыйм инде теге синнән генә шәйтеп булмас. Менә боларны да салырга кирәк, бераз, бераз гына, бик күп салма, бик, бик күп салма. Ашарлык булсын инде. Ашарлык була инде, әйдә, ашамаса. Сүгерләр аннары. Җибәрербез әнә берәр кая, берәр фермага. Син минем клип турында сорамакчы иң ахырсы. Әйе, әйе, әлбәттә, син клип турында. Шул бик кызы килеп чыккан анда син шундый модный, стильный, Дамир Зиннатуллин җөрисең. Чәчкәнекеннән аермалы буларак, минем TMTV Production командасы миңа тәкъдим итте сюжетлы итеп төшермәскә. Яшьләрчә бернинди теге авырлыкларсыз дигәндәй, җиңел генә карала торган итеп төшерергә уйладык без аны. Һәм миңа идеясы ошады. Хәзерге замана таләпләренә туры килә торган. Әйе, әйе. Теге артык пафос та юк. Пафос та юк. Шундый гади, аның әле анда TMTV Production сайлаган кызы да бик матур. Синең кызың мәллә дип сорыйлар. Ә, ну, әйдә сорыйм, синең кызың мәллә? Мин дә шулай дип уйлаган идем. Әйдә сорыйлар, әйме? Әллә синең кызыңмы? Әйдә әле мин теге, миңа гадәттә шулай җавап бирергә яраталар. Бу сер булып калсын әле. Юк, ошадымы соң кыз алайса яхшы иде? Әйе, ошады. Шундый җайлы булды аның белән. Ул кайда укый, эшли, студент? Ул эшләп йөри, ул минем яшь тирәсендә аның яше дигәндәй. Былай Шулай ук 35 яшьме яңа да? Менә син әвәт. 5 елдан соң, әйе, 40 тула. Кул белән бутыйм хәзер, кара. Әлбәттә, кул белән болгатырга кирәк инде моны. Кайчан әле Татмус ТВ телеканалында менә шулай буяла-буяла рәхәтләнеп Буяла, буяла. Хатын кызлар көн саен шулай буяла, буяла эшлиләр. Болай матур килеп чыга, бер караганда. Чаба килеп чыга, әле пешкәндә бигрәк тә тәмле булачак ул, пешеп чыккач. Булат абый. Булды. Моны әзерләдек. Кертеп куйсаң була. Бу авылча бәрәңге булды инде бу, авылча. Ну, бу авылча бәрәңгене авылда болай пешереп азапланмыйлар инде, гадәттә тәгәрәтәләр генә. Дамир бик тәмле. Иң мөһиме матур булды, кара әле. Матур, матур. Чыккач ничек булды икән, белмим. Иманым камил әле тәмле дә булачак. Алла бирсә, Алла бирсә. Клип турында әйтеп бетерим инде. Әйдә, сөйләп бетер менә шунда без. Клип турында сөйләшә башладык бит монда безнең тәкәгә әнә ниләр. Әзерлекләр барды бик алдан. Берничә Нәрсә әзерләнсең анда бит әзерләнерлек нәрсә дә юк. Анда TMTV Production белән без морозильникка хәтле урыннарын билгеләп, барысын да теге бер көндә иртәдән җил, иртәнге 6-дан башлап кичке 12-гә кадәр төшердек. Барысы да вакытлыча барды, вакыт, э, вакытына туры китереп, бернинди графиктан э, соңга калмадык. Шунысы кызык булды миңа. График төзедек. Әйе, график төзедек. Һәрберсе алдыннан сөйләшенгән иде, кая барабыз, анда яфраклар өскә күтәрелә, тегесе монсы спецэффектлар булды. Теге мактана димәгез, э, рәхәт булды эшләргә. Мактана инде, мактана. Әй, ярый инде әзрәк кенә мактансаң да ярый. Кызык булды, рәхәт булды. Карадыңмы соң үзең? Әлбәттә. Ике тапкыр. Әй, рәхмәт. Мин үземнең клипны ике тапкыр караган юк. Син ике тапкыр карадың клибыңны. Синең дә бит әле тиздән клип булырга тиешме? Юкмы? Ә, минекеме? Әйе. Тем, Татмус ТВ Production, TMTV Production тәшерсә, әлбәттә булачак. Менә болай әйткәч булыр инде. TMTV миңа да шундый стильный кирәк, миңа да яфраклар очып йөрсен, миңа минекендә карлар очып йөрер. Каргалар. Анда яфраклар, минекендә хатлар очты. Очырабыз, очырабыз. Очырабыз, молодцы. Таный башладылармы инде хәзер? Автограф сорыйлармы? Автограф сорауын сорамыйлар, но Аллага шөкер, әкрен генә таныйлар. Чиратсыз керә башладылармы? Апалар, апалар, апалар таный менә. Улым, син бит теге клиптан бар, әнә, чират басып торма, мин кертеп җибәрәм. Нинди кыз дип һаман сорыйлар. Аннан соң ВКонтакте дип әйтәм инде, анда кечкенә кызлар язалар. Кечкенә кызлар нигә исем китә минем. Ә, яшь кызлар. Әйе, менә кайсыберләре урысча да рәтләп белмиләр. Сөреп язалар инде, әйт инде. Привет, как дела диләр. Ну, привет, как дела. Или привки, как дела диләр. Ага. Беренче класс балалары. Әйе, әйе. Җавап бирәсең инде. Теге күңелләре булсын. Нормально, сама как? Дигән кебек шулайракмы? Юк, Аллага шөкер, хәлләр яхшы, үзегез ничек дип кенә дигән дә, шулай. Димәк, әле синең йөрәгеңне яулаган кеше юк әле. Йөрәк. Юк. Монсы сер булып калсын. Җавап бирдем ич. Я, синең гаилә хәлләре ни хәл соң? Минем йөрәк яуланган инде. Әлбәттә. Все, минем Кызыгыз үсеп килә. Кызым менә өйдә калды, ирем белән үсеп килә, яшь ярым булды, Аллага шөкер. Менә Димәк, ел ярым безгә килгән булган икән. Ел ярым элек килгән булгансың. Шулаймы? Әле туган өе генә түгелме? Ул вакытта. Туган өе, ие, туган иде. Әйе, Весна дигән исемне без ишеткән идек инде. Әйе. Менә шунсы кызык. Былтыр яз көне теге телевизордан рекламалар чыга бит. Весна пришла дип. Әйе. Весна пришла дигән шундый реклама булгач, шалт телевизорга карый иде шулай итеп. Мин әйтәм, быел да шулай булыр инде. Рекламалар башланса, үзенә эндәшкән, үзенә эндәшкән. Яратам үзенең исеме. Ул ярата. Туганнар, якыннар күнектеләр мине, алайса бит бик каты шау-шу купкан иде. Ай, ничек инде, Аллай, ничек инде. Хәзер инде вообще яратып, сагынып торалар безнең бит инде әти-әниләр Казанда түгел. Шуңа күрә. Синекеләр еракта? Әйе. Мөслимдәме? Чаллыда, Мөслимдә, Нижнекамда туганнар. Рәҗәптә. Иске Рәҗәпме? Ну, хәзер, әйе. Мин дә ишеткән бар әле хәтта. Шулаймы? Әйе, әйе. Минем әтием. Нинди һөнәрләре бар инде? Менә әйтеп була бит инде. Биергә яратамы, җырларга яратамы дигәндәй. Улмы? Талантлары бар. Яз, әйтә, весна булгач, яз аенда тагы да активлашамы? Аллага шөкер, бик актив бала. Теге артык актив димәс идем, но үзенә кирәк әйберне эшли. Берәр нәрсәне атып бәрә дә куда ди. Куда ди. Кая китте дигән сүз инде. Но мин тырышам татарча сөйләшергә. Ирек. Ирек тоже татарча тырыша, но русчасы да кереп китә. Монда менә белмим ничек. Менә татар садигына бирмәкче булабыз. Яхшы. Әле садикка иртәрәк бит әле, тагын ел ярым көтәсе бар. 3 яшьтән генә. Уже өйгә генә сыймый. Бирергә кирәк. Димәк, бала аралашып үсәргә тиеш шулай бит үзенең яшьтәшләре белән. Үсеше тагы да ныграк булсын, яхшы. Уңышлар, сәлам әйтерсең, яме? Ярар. Веснага. Без әле садикка бирергә уйламыйбыз. Бездә пока. Юк, монда сине садикка бирсәң генә инде әле, әле син әле өйләнмәгән. Безнең әле садикка бирерлек кешебез юк. Ага, сезнеке, сезнеке кем соң? Без татарча сөйләшәбез. Яхшы. Шулаймы? Әйе. Яхшы. Дамир, мин сезнең өчен бик шатмын. Әйе. Булат абый. Әгәр дә андый-мондый булмаса, әйтерсең, сөйләшербез, сиңа садикта урын табырбыз, яме? Рәхмәт. Алла бирсә. Я, дуслар, безнең тәмле көрәшебез менә шундый күңелле нотада дәвам итә. Дамир Мөбрин нәрсә эшләргә җыенадыр бу тавык белән? Сөякләрен аласы иде. Сөякләрен аласы. Һәм Дамирга сөякләрне ничек арындырырга кирәклеген мин хәзер күрсәтермен реклама барышында, дуслар. Ә сез хәзергә тәмле көрәштә реклама карагыз. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәшебез дәвам итә. Бездә кунакта бүген Дамир Зиннатуллин һәм Чәчкә. Бүген инде күреп торасыз, Дамир бик катлаулы ризык сайлады. Бәрәңгене чистартып тормыйча гына турады да. Пичкә, мичкә атты. Әле ярый чәчкә бар. Чәчкә бәрәңге тәкәсе пешерәм ди. Менә тәкәләрнең инде өчесе. Өчесе әзер. Менә хәзер тагын менә соңгысын ясап күрсәтәм дә. Аңлат инде, тәкә өчен тәкә өчен менә бәрәңгене вак итеп турыйсың, суган күбрәк кирәк, ул сочныйрак булсын өчен, суслырак булсын өчен инде. Җәмәгать, шул ук өч почмак инде, ике почмаклы, ләкин ите юк менә шул. Әйе, и тагын тәкәнең нәрсәсе миңа ошый, аның эченә акмай саласың. Кемдер сразу сала, мин пешкәч саларга яратам. Юк, гадәттә пешкәч салалар без. Ну, ну менә безнекеләр дә шулай пешкәч салалар. Анарысын кемгә ошый, менә безнең якта шулай ук ни салалар. Әнис салалар. Әйе, әнис сала, менә әнис салмадың, шуңа. Мин бик яратмыйм, алай үзем яратмыйм. Шуңа күрә мин яраткан ук тәкә булып чыкмый. Дамир, шансларың арта әле синең. Мин гомумән җиңүемә ышанып торам һәр вакытта. Әнистән башка салдыр. Әнистән башка була ие бүген. Ә берәр төрле башка ни салырга ярамый анда, тәмләткеч? Ярый, но мин мин шунда яратам. Үзем гаилә гаиләбез шулай ярата. Әйе. Монда миңа ашырга түгел бит, төп максат. Тәкәләрегез зур булган. Я, без боларны озатыйк, карап карап торам, болар өчесе майланган, монысы майланмаган. Майлы. Әйдә, монысын майлап алыйк. Әйдә бу. Май белән барыбер ак май сыласагыз була, әйбәт. Мин беренче тапкыр менә мондый ризыкны күрәм, дөресен әйткәндә. Тәкә дигәч, минем күз алдыма теге сарыкны тәкә дигән. Сарыкның ите белән бәрәңге белән. Мин дә шулай уйладым аны Дамир башта. Бәрәңге тәкәсе дигәч. Юк, алдадылар. Бер Татарстанда яшибез, төрле-төрле ризыклар бар икән. Ну, Мөслим ягы инде ул башкорт ягына тартымрак, үзең беләсең. Ул якларда сөйләм дә башка бит инде. Дамир, синең бу бәрәңгең янмаганмы? Миңа калса, көйгән, янмаган. Куркытма әле. Тиздән әзер дә булачак. Ә син якмыш дигән әйберне беләсеңме менә сорыйсым килә. Бездә дә якмыш дип сөйләшмиләр аны. Беләсең нәрсә икәнен? Беләм әле, әлбәттә. Күз икмәк, кыстыбый. Ну, анысы бар. Бездә кыстыбый диләр. Төрле исемле, төрле әйберләр бар, ә? Әле без шәңгә дигән әйберне дә беләбез. Анысы нәрсә инде? Менә шәңгә беләсеңме, нәрсә? Шундый камыр, менә камырны җыясың да, аннан соң бәрәңгене боламыгын өстенә сылыйсың да, Йомырка сытып, болгатып, өстенә фләнчек атала ул. Аны кемдер бәрәңге пәрәмәче. Дуршмак. Дуршмак. Күргән бар, күргән бар. Ой, тәмле була инде ул. Ой, Кайнар килеш бигрәк тә вообще. Авыл мичендә пешсә, әйме? Яра. Ай, ашыслар килеп Миңа китте. такта кирәк иде. Так, Түзеп такта. тор инде әз генә. Менә сиңа такта. Син салатка керешәсеңме? Салатка керешәм. Син салат, син монда тагын нәрсәдер саласың бармы да? Менә хәзер помидор салып җибәргән. А? Булат абый. Помидор салып сал. җибәргән. Я, менә син помидор салатыр, без сөйләшәбез сезнең белән Тат Муз ТВ премиясе хакында. Ә мин туры итеп. Белүегезчә, Чәчкә инде 2 ел рәттән әлеге премиягә лаек булды, ия булды, чыгыш ясады. Нинди җырлар өчен алдың аны син әйтеп уз әле? Мин беренче тапкыр 2 ел элек Кабахәт җыры белән алдым. Оригиналь тема дигән номинациядә. Ну, мин бик шат. Кабахәт. Миңа әйтә дип торам. Икенчесе булды Мин үз үземә Гафу, хуҗа. гафу кабахәт түгел икән дигән. Юк, мин үз үземә хуҗа җыры шулай ук оригиналь тема номинациясендә булдым. Ара, яра, я, хәзер бераз Тат Муз ТВны читкә калдырып торабыз да. Әйе. Нигә син гел шуны җырлар җырлыйсың ул? Әлмә син тагын бер җырың бар инде. Ир хатын турында хатын. Әйе, соңгы чыккан җырым, ул минем муен дип атала. Әйе. Ир баш хатын муен. Ир баш хатын муен дип җырлыйм әйе. Син махсус ул җырларга заказ бирәсеңме? Каядыр башта шигырен күрәсең дә. Ага. Юк, мин үзем яратам менә шундый образлы, тематик җырларны яратам. Ә нинди җырлар тагын ишетәчәкбез без синең башкаруда? Мәсәлән, Минем күп, ничек дип әйтим, әйтергә ярым. лирик җырларым да күп. Ну, Ләкин лирикларда андый нигәдер бит тема түгел. тамашачылар алар исендә калдырганчы менә шушындый юмористик җырларымны Ага, юмористик. юмористик. Кабахәт кая юмористик булсын инде? Ә син кайда, кабахәт? Ай, Йо, син бай Ә син кайда, кабахәт? Кара, кара, чик җыры, монысы юмористик. Ә син кайда, кабахәт юмор. Ә син кайда, кабахәт? Аны бай җырасың, болай юмористик. Кешегә ничек кирәк шулай аңлыйдыр Кем инде ничек миңа аңлый, калса. шулай була инде, әйе. Ну, ул ачуланып җырланган җыр түгел, аннарысы мин үз-үземә хуҗа җыры. Мин үз-үземә хуҗа. Шулай ул шаян җырга керә. Шуңа күрә тамашачылар аңларлар дип уйлыйм мин. Ярар, гаиләдә кем хуҗасың алайса сездә? Минем ирем хуҗа. Эй, Юк, эй. чынлап, мин үз үз өстемә шуның хәтле зур йөкне, гаилә кебек зур йөкне аласым килми. Шуңа күрә мин Ә сездә кем хуҗа? А? Әйе, сездә кем хуҗа? Әлбәттә мин. Ләйсән күрмәсен Мин? кара. Ошамаган. Мин. Юк, аш бүлмәсендә Ләйсән әлбәттә. Шулаймы? Сүз дә юк, әйе. Аш бүлмәсендә мин ашарга гына керәм. Җайлап Сезгә матур бергә җавап алып бирдегез барырга. әле. Теге хуҗа дип әйтә башласа, хуҗа дип әйтә башласаң, аннан соң йөклиләр бөтен эшне. Хуҗа булгач эшләйтә бөтен нәрсәне Әйе, син дип. шулай инде. Әйе. Мин әйтәм, әллә икегезне бастырып алып барырга микән шушы? Ә без алып бардылар бит шулай иттереп. Да? Әйе. Икәү бергә алып бардыгызмы? Ләйсән беләнме? Әйе. Юк, без Ләйсән белән ике якта булдык менә шулай иттереп. А, Уртада аерым алып барыш пешердегез. булды, әйе, пешердек. Кара каршы көрәштек. Кем җиңде? А? Хәтерләмим. Мин бугай. Аш бүлмәсендә Ләйсән хуҗа булгач, ул җиңгәндер инде. Әйе. Ярар, киттек алга таба. Оригиналь темадан инде хәзер күчәбез Татмуз ТВ премиясенә. Әйе. Быелны син шулай ук номинант. Мин номинант, әйе, Аллага шөкер. Я, быелны нинди номинациядә җиңү яуларсың дип уйлыйсың? Яисә нинди номинациядә бар син? Беләсеңме, Булат, менә бик күп төрле номинацияләрдә мин бар, әйме? Но кайсы номинациягә эләгәчәгемне мин әйтә алмыйм. Но кайсына эләксәм дә мин бик бәхетле булыр идем. Уңышлар теләп калабыз сиңа. Рәхмәт. Һәм инде 21 апрель көнне барысы да ачыкланыр, барысы билгеле булыр әле. Без анда үзебез дә булырбыз. Кем белә, бәлки миңа туры килер сиңа. Чәчкә шундый номинациядә җиңү яулады дип әйтергә. Алла бирсә. Тәмле көрәшнең иң оста пешерүчесе дип әйтик без инде. Минем номинация бар инде. Минем анда, мин инде, миндә шулай ук Татмуз ТВ премиясе бар. Иң яхшы алып Мин сине баручы котлыйм. хәтлесендер, әйе. Рәхмәт. Әле генә белдеңмени? Бер ел элек булган инде ул хәл. Беләм инде, барысын да беләм. Кара әле, бераз теге ипиеңне урлыйм әле, сорау бирсәм ярыймы? Монда Үзем инде аватам теге шоу безгә әйләнеп кайттымы әллә? Монда син сорау бирсәң, Риза мин булсаң сорау гына, бирәм риза дидем, булсаң әлбәттә. гына, кара әле. Риза булсаң әгәр, әйе. Нәрсә Нәрсә булды? сорамакчы? Хәлләр Тагын ничек җиңүче китте? буласың килә дипме? Әлбәттә. Әле икенче ел рәттән дә Бәлки син Татмуз ТВ автор- премиясендә иң яхшы алып баручы буларак җиңү яуласам, мин тагын да Син шат бит әле булыр идем. автор башкаручы, бәлки автор башкаручы Автор номинациясендә. башкаручы. Мин синең җырларыңны да беләм әле. Кара әле гитара белән, әйме? Әйе, әйе, акча турында. Дамир, бу бит тема. Дамир, син үзең белән номинацияләрдә бармы? Быел да бар, Аллага шөкер, ләкин ничек буласын, дөресен әйтәм, белмим. Аллага тапшырдым. Чәчкә дә белми әле ничек буласын. Барысын да ничек буласын без белербез. Катнашуын катнашабыз. Алла бирсә, бәхеткә ышанып калам. Инде әлеге премияне алсам, миннән дә бәхетле кеше булмас, минемчә. Бирсен Ходай. Әниләр дә, әтиләр дә, туганнар да барысы да шатланырлар. Дигән, армия өчен җан атып торалар дигән. Ягъни, кара, менә мин синнән сорыйсым килә тагын, син бит шоу бездә төрле-төрле кешеләрне төрле җайсыз булган бер нигә куясың, халәткә дип әйтикме, кемдер парашюттан сикертәсең, кемдер чаңгыда йөрттерәсең, әйме? Кемдер су астына кертәсең, кемдер аны тагын нәрсә тотып карый. Батутта сикерәләр. Әй, батутта сикерә, кемдер очып йөриме? Үзең менә, үзең кайсы, нинди амплуада интервью бирер менә? Парашюттан сикерүче буларакмы? Акваланг киеп су астында интервью бирер идеңме? Батутта сикерепме? Нәрсә эшләп, чаңгыда йөреп, шуып, очып, егылып, тәгәрәп. Синең узган әйберләрдән әйтеп узасым килә. Парашют. Сикерер идең. Әйе, парашюттан сикерер. Бер дә сикергән юк, ләкин минем теләгем зур, шуңа күрә Алла бирсә, Алла бирсә, бәлки әле булыр. Бик теләк зур булгач. Юк, курыкмыйсың сикерергә. Кадрлар өчен, репортаж өчен мин әзер. Куркуым куркыта. Ярар, сикергәндә теге соңгы кадр була күрмәсен инде. Мин дә шулай дип уйлап торам. Соңгы репортаж белән Дамир Зиннатов. Алла бирсә, барысы да яхшы булыр. Син карале, мине яратып бетермисеңме әллә? Ә? Юк, парашют нигәдер. Менә мин парашютта сикергә шүрлим үзем. Мин моны бик яхшы аңлыйм, мин моны курыкмыйча әйтәм. Менә куркам парашюттан сикерергә. Мин дә куркам. Теге ни белән күтәргәннәре булды диңгездә, парашют белән күтәрәләр бит әле. Биеклектән куркасың син димәк, әйме? Юк, курыкмады. Ансында нормально, алай троска бәйләнгән бит син, барыбер. Теге төшсәң дә диңгезгә генә будык төшәсең. Мин нәрсәдән куркам? Менә хәзер куркмыйм диясең дә, син хәзер самолетның кырыенда басып торасың, ә сикерәсе килми, куркыта икән бит. Әйе, анда инде кемдер сине аяк белән. Эй, дип. Иң кызыгы шунда бу. Сау бул, Дамир дип теге җирдә очрашырбыз. Булат абый, миңа ни кирәк? Менә моны ышкырга, сырны терка кирәк инде. Ага. Кыргыч. Кыргыч безнеңчә. Син нәрсә эшләмәкче? Башта әйт әле, син миңа нәрсә эшләмәкче? Менә монда кырып салмакчы идем. Ага, бу салат буламы? Ярыймы? Әйе, салатка. Ярыйдыр ич? Ярый, ярый. Бу нинди салат буласың ул? Бу безнең студентларча җиңелчә. Нәрсә бар, шуны салабыз. Зурсыннан чыгарам, әйдә. Ярар. Дамирга уңышлар. Мин инде сизеп торам, синең бәрәңгең әзер. Әйдә, без бәрәңгене хәзер алыйк. Синең О, тагын нинди шулпалы. Әйбәт була бу. Тоз салдың монда? Тоз салмаган. А? Тоз салмаган. Әйдә. Юк, чынлап, салдыңмы тоз? Салмаган. Салмасаң тоз салырга кирәк, әйдә, салабыз. Юк, әйдә дип. Аны батындырып булмый бит инде. Ну, Дамир, сиңа кем ашарга пешерәсең? Син әле өйләнмәгән. Син әни белән яшисеңме? Әйе. Шуңа күрә мин әле теге башка чыккансыңмы дип торам инде. Менә кайткач, минем уйлавымча, әти белән әни әйтерләр инде, әйдә. Улым. Тәмле керәштә пешердең, өйгә кайткач та пешер диерләр. Узган тапшыруда макароны по-флотски пешергән идек. Кайтып пешерергә туры килде, ләкин өйдә бик алай тәмле килеп чыкмады. А, махсус инде, әйе, бүтән пешертмәсеннәр. Мин сезгә салам, мин сезгә мондай әйберләр дип. Я, дуслар, шулай итеп инде монда барлык ризыклар да әзерләнеп бетте диярлек. Дамирның инде бәрәңгесе пеште, менә тәкәгә бераз гына 1-2 минут вакыт кирәк. Дип әйтик, ярар, салатын, Милан салаты ничек? Әйбәт, без хәзер менә тавык итен турап, менә шулай җәеп салдык, өстенә майонез белән чеснокны бутап инде. Аннан аның өстенә помидор була, сыр була һәм зелень белән бизибез һәм салабыз кирешка. Кирешкалар. Син дә кирешка. Менә шундый матурлык ясыйм әле. Кара, елата нигәдер? Коточкыч матур бу. Коточкыч матур булачак. Синеке дә Әле бераз менә монда охшаган. хәзер бераз ни күрсә. Монда син тавык салмайын дияме? Тавык салмасаң, бераз үзгә булачак. Синеке тавык белән генә аерылып торачак. Ошаган бераз салатларыгыз. Минем теге слойлы. Аңлашылды, Дамир. Бик зур рәхмәт. Шулай итеп ясаган өчен. Я, бу салатларны бит әле минем ашап карыйсым да бар, ягъни дегустация ясарга кирәк булачак. Бу эшне без берничә минуттан башкарабыз, ә хәзергә әйдәгез тәмле көрәшебездә реклама карыйк. Дуслар, инде тәмле көрәшебезнең дегустация ясар вакыты килеп җитте һәм әлбәттә, бу тапшыруның төп дегустаторы, ягъни мин, Булат Бәйрәмов, ул эшне башкарырга әзер һәр вакыттагыча. Дамир Зиннатуллин чәчкә пешергән ризыкларны бик теләп хәзер кабып карыйм. Я, кайсыгызныкы тәмле була икән? Әйдә бу яктан башлыйбыз. Әйдә. Тәкәдән башларга кирәк миңа калса. Синең Милан салаты шулай бит? Әйе, Милан салаты. Салатның исеме Милан. Милан салаты, так. Карап торышка матур. Карап торышка бик матур чыккан, чынлап та, җәмәгать. Һәм Мин ул салатны бик яратам. Эшләнеше дә бик катлаулы булмады. Карап торышка катлаулы тоелса да, бик җиңел эшләнешле һәм бик җиңел салат дип уйлыйм мин моны. Син тавыгын алмадың бит бөтенләй. Тавыгы кая? Кая тавыгы? Мин тавыгын күрмәдем әле аны. Әнә асты тавыгы. Ага. Тавык миннән качмакчы булган. Так, ярый итеп өлгердең әле. Алайса бал киметкән булыр идем. Әйе. Тәмле, Дамир. Күренә. Рәхмәт. Бик тәмле чыккан. Бераз гына сарымсак исә тәме бәреп тора, әйме? Әйе. Әз генә, әз генә. Аның шундый аромат бирә. Сарымсак. Моны салатны көн саен ашарга хәзер. Тәмле. Мин яраткан тәкә. Мин беләсең, менә тәкәнең Менә кемнәр белми, дуслар, тәкә бит инде ул шундый. Менә мондый пирожки. Пирожки. Аны шулай кисәләр дә, итеп ачып куялар. Бәрәңгесен яка, миңа менә аның төбе ошый, беләсеңме? Күбрәк өстенә караганда. Бу бит төбе, әйме? Әйе, ул төбе. Ага. Анда өстенә эченә май саласың инде, ак май. Сындырып кына ашыргамыз инде моны хәзер. Менә бөтен килеш алып Бөтен килеш. Юк, мин аны сындырып ашыйм. О, менә болай ярты өлешкә. Аппетитлы башы булмаган. Дин. Дин, дин, дин. Лайк, лайк. Тәмле да? Рәхмәт. Камырда бик тәмле булган моның. Җәмәгать, өйрәнмәгез, пешерегез менә мондый. Кәкә бик җайлы, бик җиңел. Бик җайлы, әйе. Ну, Дамирның камында инде. Килми инде монда. Үзем ашыйм хәзер. Мин монда ашап бетерәм ха. Съемка беткәч. Кал шунда гына Тәкә буенча мин тикшереп тормам. Зур специалист. Шуңа күрә Чәчкә молодец. Рәхмәт. Ну, әйтә алмыйм бер сүздә, әле җиңдеңме, юкмы дип. Дамирның ризыкларын Дамирның бик матур күренә ризыклар. Дамир, әйе. Үзем иш. Син моны үзең ясадыңмы дип сорыйсым килә. Сорамыйм инде, күрдем бит үзең ясаганыңны. Молодец. Әйдә, синең салатыңнан башлыйк. Синең салат шулай ук бик аппетитлы күренә үзе болай. Бизәкле иш. Әйе, шулай. Иш. Монда монда бөтен нәрсә эләктеме инде? Алайса кемдер тавык эләкмәгән дигән. Миндә тавык юк монда. Юкмы? Барысы да эләкте. Син яраткан сыр эләкте бугай. Кара әле. Каша, ә? Каша миннән. Алды белмим, тәмле. Ирләр бик тәмле пешерә бит алар. Әнә монсын теге. Юк, менә салатларыгыз да, әйдә берәрне генә, әйме? Бу авылча бәрәңгене дә бик каты мактаганың бит инде син. Менә гади бәрәңге, гади тавык, тавыкны помидор белән әз генә утта, акрын утта пешерде. Рецепты бик җиңел. Бик гади. Студентларга туры килә минемчә. Бөтен нәрсә пешкән. Бөтен нәрсә пешкән, бөтен нәрсә тәмле. Тавыкның кисәкләре дә эре. Эре булса, аерыла торган. Мин монда нигә килгәнне оныттым бугай инде. Рәхәтләнеп ашыйм. Нишләргә бүген, а? Молодец. Эй, рәхмәт, Булат абый. Булган. Я. Вердикт. Монда хәзер разбор китә бит инде, әйме? Анализ дип әйтик. Тәкә пешкән, камыры тәмле, бәрәңгесе дә пешкән. Менә мин яраткан, ну, әнис салмадың, әйме? Әнис саларга кирәк. Гадәттә, классик тәкәгә дип әйтик инде, бәрәңге тәкәсенә. Әйе, әнис салалар. Мин яратмыйм ди. Безнең гаиләдә алай эшләмибез. Һәркем үзенчә эшләргә хаклы. Мондый рецепт та яшәргә хаклы, тәмле, чөнки тәмле булган. Салат шул бик гади, бик җиңел, бик урынлы. Менә туры килеп тора бөтен компонентлары. Синең салатыңа килгәндә шулай ук менә тавык булмавы, нәрсә менә бу сухарилар алыштыра тавыкны. Ашарга бик җиңел, бик тәмле. Бәрәңге, бәрәңге, тавык, тавык үз урында барса. Шулай булгач, мин монда икегезгә дә бик бәйләнә алмыйм, рецептларыгыз чөнки төрле. Һәркемнең үз урында дияргә кирәк. Шуңа сез ачуланмасагыз, мин сезнең арагызда чынлап та бүген тигезлек билгесе куяр идем. Тигезлек билгесе икегез арагызда. Мин дә уйлаган идем, монда бик теге алга китеп, сине бик артта калдырыр дип, ләкин тырышты. Үзең күреп тордың бит инде, калышмаска тырышты, шуңа Дамир молодец. Синең өчен бу тигезлек билгесе инде аш, су өлкәсендә зур уңыш. Миңа калса, шулай алга таба да дәвам ит, яме? Һәм инде Дамирның әтисе, әнисе рәхәтләнеп пешерттерегез, кыланып кына җыри пешерә белмим дип. Әйе, белә, менә. Хәзер күрсәтте, әзерләсен. Юк диеп әйтеп булмас инде. Я. Монысы булды бер, ике. Өченчедән инде безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән сез бик яраткан шәп табалар сезнеке. Без инде джентльмен буларак, әлбәттә, башларбыз чәчкә синнән. Кабул итеп ал. Бу табаны бик яратам мин, рәхмәт. Синең гаиләңә. Бу бит мәрмәр эрсекле монысы, монысы мәрмәр эрсекле яңа инновацион таба. Гомумән, мондый табаларда пешерү үзе бер ләззәт, үзе бер рәхәт. Э, пешереп бетергәч, юуы бигрәкләр дә рәхәт. Тиз юлама. Шалт! Әни ярата бу э, табаларны. Әниеңә алып кайтып бирсең. Әни! Менә. Менә тәмле ризыклар пешерергә өйрәт мине дип. Рәхмәт. Өйләнәсем булыр, кирәге чыгар берәр кайчан дип. Шулай ук әйтеп узыйм, әлеге табаларны алганда игътибар итегез, һәр табаның э, астында менә шундый фирменный логотип бар. Кукмара дигән, Кукмара дип язып куелган. Күрәсезме? Кукмара дигән логотип э, бары тик яхшы сыйфатлы һәм шәп табаларына сатып алыгыз. Алар шулай ук социаль челтәрләрдә бар, Инстаграмда группалары. Язылыгыз, э, лайклар куегыз, комментарийлар язырга кирәк анда. Һәм инде төрле акцияләрдә катнашып, менә шундый э, Кукмара заводының продукциясен дә ота аласыз. Кабатлап әйтәм, э, социаль челтәрләрдә күзәтеп барыгыз. Чәчкә белән э, Дамир Зинатуллин инде әлеге төркемгә кушылдылар. Мин, әлбәттә. Сездән дә көтеп калабыз. Я. Камералар сезнеке. Рәхим итегез. Чәчкәгә сүзне бирәм. Әйдә, джентльмен бит. Менә тагын шушы тапшыруда катнашуыма бик шат булдым. Э, һаман саен тапшыру саен һаман да кызыграк ничектер э, ашарга пешерергә өйрәнеп бетәм бугай инде Булат. Һәм бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Э, тагын чакырыгыз. Обязательно. Тагын тәм-тәмле ризыклар пешерербез. Вәгъдә бирсәгез чакырабыз. Я, Дамир, син дә беренче килүең түгел инде. Инде ничәнче тапкыр киләм, икенче бугай. Әкрен генә шулай пешерергә өйрәнә башладым. Синең ярдәмең белән, Алла бирсә, һәркемне дип әйт булмас инде. Кайсы вакытта шунда бер пешереп алырбыз бәйрәмнәргә. Гомумән, Чәчкәгә бик зур рәхмәт. Көндәш дип әйтмәс идем, шундый җиңел барды. Сиңа рәхмәт. Тапшыруга чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Инде сезгә уңышлар, иҗади уңышлар, сиңа аш-су өлкәсендә дә, шоу-биз тапшыруында да, әле җыр өлкәсендә дә, әлбәттә, шулай ук гаилә бәхете теләп калабыз, иҗади уңышлар. Һәм, дуслар, сезнең белән без барыбыз да 21 апрель көнне Пирамидада Татмус ТВ каналының TMTV премиясен тапшыру тантанасында әле очрашырбыз дип әйтәсем килә. Килегез, билетлар алыгыз, матур урыннарда утырыгыз, матур концерт күзәтегез, яраткан җырларыгызны тыңлагыз, алкышларга күмегез, яраткан җырчыларыгызны, алып баручыларыгызны, яратканнарны дип әйтик инде без шулай очрашырга язсын. Сезгә тагын бер генә теләк, тәмле яшик, тәмле ашыйк. Тәмле көрәшне Татмус ТВ каналында һәр атна саен күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Сау булыгыз! Сау булыгыз!